Рәмзия Ғабділхакова. Китмә. Подъезда ут юк иде. Шакира дөм караңгыда кармалана баскыч култыксасын эзләп тапты. Суга батучы, үзенә сузылган коткаручы кулларга ничек ябышса, ул да аңа шулай килеп ябышты. Әллә кемнәрнең тирле учлары сыйпап үткән бу култыкса аны турылыклы дусты сыман җитәкләп, өскә, үзе яшәгән 7нче катка алып менәчәк иде. Җәйге көн ни озын булса да, вакыты җиткәч, шәһәр өстенә кара чапанын җәеп, төн сузылып ята. Караңгылык өркүтә, шикләндерә, бина эчендә бигрәк тә. Һәр бурылышта хәвеф сагалап тора кебек. Ишекләр бикле, андый-мондый хәл була калса да, алар ачылмаячак. Берни күрмәдек, берни ишетмәдек. Шулай тынычрак. Заман кешеләрне битараф булырга өйрәтте. Шаһид белән корбан бер сызыкта басып тора. Бүген шаһид, иртәгә корбан. Шакира тавышсыз тынсыз гына атларга тырыша. Әмма ничек сак басса да, дулап ярсып типкән йөрәк тавышы үз колагында гына түгел, бөтен подъездга яңгырый кебек. Ул бала чактан ук караңгылыктан курка иде. Күңеленнән генә әбисе өйрәткән дугаларны пышылдады. Ла хавла ва ла куата, я Ходаем, юнсез бәндәләрдән сакла, үз өемә исән-имин кайтып керергә насыйп ит. Менә инде 5нче кат. Тагы 2-не менәр дә үз бусагасыннан атлап керер. 2 ишеген 3 йозакка бикләп, иркен сулап куяр. Үз өем, үз өнем, үз тынычлыгым. 6нчы катны үтеп, 7нчегә күтәрелгәндә, хатын чак кычкырып җибәрмәде. 2 кат арасындагы мәйданчыкның тәрәзә төбендә тезләрен кычып, ниндидер кеше утыра иде. Ират. Урамнан төшкән саран ут яктысында тузгыган чәчләр, киң маңгай, туры борын, бераз алга чыгып торган ияк шәйләнә. Наркоман. Булай да куркудан куырылган йөрәген сискәндереп, тәненең һәр әгъзасын шиметеп, башыннан шул шомлы уй йөгереп узды. Бу бәндә үз акылында булса, киерелеп ачылган тәрәзә төбендә шулай иркенләп, җәелеп утырыр идемени? Чак кына сулга авышты исә, түбәнгә атылачак бит. Шакира күләгә кеше яныннан шым басып, тыныч кына үтеп китмәкче иде. Тегесе үзе сүз катты. Мин сине көтәм. Кыйы төбеннән бәрелә сугыла күтәрелгән кайтаваз сыман калтыравык, тынгысыз тавышны ишетеп, хатын шып туктады. Дәшүчегә арты белән баскан килеш, нигә? Дип сорады. Миңа шаһид кирәк. Югыйсә аңламаячаклар. Мин сине күрмәдем, диде хатын һәм юлын дәвам итте. Ә мин синең күрүеңне телим. Шакира ярты сыны белән генә тәрәзә ягына борылып, кайгыртучан йомшак тавыш белән шәүләгә дәште. Йыгыласың бит. Шүрләвен сиздермәскә саксыз сүз әйтеп, тәрәзә уемындагы билгесез затны ярсытмаска кирәк иде. Ә бәлки минем йыгыласым киләдер, диде күләгә кеше. Һәм кискен хәрәкәт белән кулларын кош канаты да як-якка җәеп җибәрде. Сул яктагы бушлыкны уйлап, хатынның тәне чымырдап, тез буыннары калтырап китте. Егетнең йөзендә исә илаһи тынычлык иде. Уң якта караңгы, пычрак подъезд. Бу тормыш, диде ул. Ә сул якта ирек, биеклек, шиксезлек. Бу үлем. Кайсы як сөйкемлерәк? Үлем түгелмени? Шакира эченнән генә тиргәнеп алды. Кысыр хәсрәт, төн уртасында саташып, кеше куркытып йөрмәсәң соң. Күңелендә кайнаган ачулы уйлар сүзләргә әверелеп, караңгылыкка сибелде. Канга батып, асфальтта чәчрәп яткан мәет сөйкемледер шул. Хатын юлын дәвам итмәкче булып, бер генә адым ясарга өлгерде. Китмә! Дип кычкырды егет. Китмә. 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 Кайчандыр ул да әрнеп, үзгәләнеп шулай кычкырган иде. Тик китүчене барыбер туктата алмады. Шакира артка борылып караудан үзен көчкә тыеп, алгы баскычка күтәрелде. Китмә, дип кабатлады егет. Соңгы мизгелдә ялгыз буласым килми. Очышымны кемнеңдер күрүен,
мине озатып калуын телим. Шакирәнең бу сәер затның жүләр уенында катнашырга бер нинди теләге юк иде әлбәттә. Тегенең ачу ярсуын кузгатмас өчен йомшак кына аклангандай итенде. Минем эштән кайту, үлеп ашыйсым килә. Көне буе бер кабым ризык капмадым. Курыкма, бу озак булмаячак. Мин учам да китәм. Синең канатларың юк. Таштай түбән атылачаксың. Егетнең хәтере калды. Мин таш түгел. Синең канатларың юк, дип кабатлады хатын. Ул бары 3 баскыч күтәрелгән иде. Артында кабат үзәгезгеч тавыш яңгырады. Китмә! Хатын иренеп кенә артына борылды. Берничә баскыч түбән төшеп, салкын диварга сөялде. Ни кирәк сиңа? Тавышы арыган да, битараф та иде. Нигә качасың син? Нигә мине калырга үгетләмисең? Сине үгетләрлек көчем булса икән. Мин язмышны үзгәртә алмыйм, балакай. Әгәр сиңа бүген тәрәзәдән сикереп үләргә язган икән, син барыбер сикерәчәксең.